Dağıstanның Дербент шәһәре республиканың икенче иң зур һәм иң борынгы шәһәре. Дербентка нигез салынуга 2000 ел. Россиядәге иң борынгы мәчет тә нәкъ менә шушы шәһәрдә урнашкан. Аңа 733 елда нигез салына. 13 гасырдагы җир тетрәүдән соң мәчетне кабат яңарталар. Аның озынлыгы 70, киңлеге 20 метр. Манара гөмбәзе биеклеге 17 метр. 1938-43 елларда мәчет төрмә ролен үти. Сугыш барган 1943 елда СССР хөкүмәте карары белән ул кабат мөселманнарга кайтарыла. Җомга мәчете дип аталучы бу гыйбадәтханә шул көннән бирле ислам динен тотучыларга хезмәт итә. Әгәр игътибар итсәгез, мәчетнең һәр ташы да исәпкә алынган, аларга саннар язылган. Борынгы мәчетнең ишек алдында 400 ел элек утыртылган платан агачы үсүе дә бик күп туристларны үзенә тарта. Быел әлеге мәчеттә Россия президенты Владимир Путин кунакта булды һәм мәчеткә бүләк итеп борынгы Коръән китабын тапшырды. Дагыстан үзенең борынгы шәһәр мәчетләре белән дан татса, күршедәге Чечня Республикасы исә хәзерге заман технологияләрен кулланып салынган мәчетләре белән меңләгән сәяхәтчене үзенә тарта. Менә бу 2008 елда ачылган Әхмәт Хаҗи Кадыров исемендәге Чечня йөрәге мәчете. Ул Грозный шәһәренең Сунжа елгасы буенда 14 гектар мәйдандагы парк зонасында төзелгән. Биредә республиканың Диния назараты һәм Россия Ислам университеты урнашкан. 10 мең кеше сыйдырышлы әлеге мәчетнең 63 метр биеклектәге 4 манарасы бар. Намаз уку залы өстендә 16 метрлы 32 метр биеклектәге гөмбәз урнаштырылган. Аны бизәкләүне төрек осталары эшләгән. Мәчетне 32 люстра яктырта. Мәчетнең зурлыгын аның михрабы да ачык чагылдыра. Ул 4 метр киңлектә, биеклеге 8 метр. Мәчеткә керү юлында Иорданиядә моннан 1500 ел элек утыртылган агачның үз зурлыгындагы күчермәсе дә куелган. Мөхәммәд пәйгамбәр беренче тапкыр Сүриягә сәүдә сәяхәтенә барганда нәкъ әлеге агач астында ял итәргә туктала. Әмма монысы инде республиканың Аргун шәһәрендә 2014 елда ачылган 4 катлы мәчет. Ул Чечняның бүгенге башлыгы Рамзан Кадыровның әнисе Аймәнә Кадырова исемен йөртә. Ул 1238 көн эчендә төзелә. Мәчетнең диварлары кыйммәтле мәрмәр ташы белән тушланган. Мондагы гөмбәзнең биеклеге 23 метр. Гөмбәзгә пәйгамбәребезнең 99 исеме язылган. Гөмбәзләр өстенә 55 метр биеклектәге 3 манара урнаштырылган. Мәчетнең тагын бер үзенчәлеге, анда 31 метр диаметрдагы ярым ай формасында люстра куелган. Мәчет манараларының һава торышына карап, тәүлекнең төрле вакытында үз төсләрен үзгәртеп торуы да әйтеп бетергесез матурлыкны күрсәтә. Дагыстан һәм Чечня республикаларыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа гасыр каналы.